Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә гаилә табыны марафонының бүләкләү тантанасы узды. Тәмле һәм матур бәйгедә безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов та булып кайтты. Марафон барышын декабрь башыннан Instagram һәм ВКонтакте социаль шилтәрләрендә күрергә мөмкин иде. Катнашчылар һәр көн тәмле ризыклар белән гаиләләрен сыйлап, социаль шилтәрләрдә фото һәм видео рецептларын күрсәтергә тиеш иде. Кабатланмас һәм кызгырлык ризык пешерүчеләргә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә бүләкләр бирелде. Кызлар, рәхмәт сезгә. Менә гаилә табыны бит ул. Безнең гаилә табыны булганнан соң, безнең гореф-гадәтләребез дә онытылмый, безнең телебез дә онытылмый. Шул ук вакытта безнең ризыкларыбыз да онытылмый. Һәрбер кунакны, һәрбер килгән кунакны без бит инде тәмле чәчәкләребез белән, татар халкының тәмле ризыклары белән каршылабыз. Кешене киеменә карап каршыласаң, хуҗаны, хуҗабикәне бит матур өстәләренә карап бәялисең. Менә шуңа күрә бу кызлар bir-birsindən күреп, ул бит Instagram битләрендә менә 21 көн буе алар бер дә туктамыйча шундый матур иттереп балалар белән, гаилә белән, кечкенә балалар белән алар менә тормышка, балаларга ризыкларның ничек пешерүен күрсәттеләр. Марафонда 50-дән артык кеше катнашты. Бәйгенең иң төп таләбе ризыкларның рецептлары татарча язылырга тиеш. Катнашучыларны артистлар да үзләренең җырлары белән бүләкләде. Бүләкләү тантанасы зурлап узды. Экранда бар катнашчының да эшләре күрсәтелде һәм барысына да үзенчәлекле бүләк тапшырылды. Искәндәр Гыймалдинов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.